Исәнмесез, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы башланды. Киләсе ярты сәгатьтә без сезгә татарлар тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны әзерләп куйдык. Бүген безнең программада Ульяновск шәһәрендә милли бердәмлек елы дип игълан ителде. Бердәмлек ул гаделлек булган җирдә генә була. Ульяновск төбәген без милли сәясәт буенча гадел төбәк дип таныйбыз. Екатеринбургта Урал татарлары төбәк иҗтимагый оешма җыелышы узды. Халыкның үзаңын күтәрергә кирәк, һәрбер кеше килгән кешегә мин татар дип авыз тутырып әйтсен дигән теләктә яшибез инде без. Түбән Варта шәһәрендә татар сыйныфларын арттырырга телиләр. Хәерле көн миңа да. Хәерле көн миңа да. Хәерле көн безгә дә. Хәерле көн безгә дә. Нурихан Фәттахның 90 еллык юбилей уңаеннан яңа китаплары дөнья күрде. Жүлер әйтмешлей, мен инде аны бір 20 мәртәбә укыганмындыр инде. Һәм ул ни гаҗәп туйдырмады. Тапшыруыбызны 100 ел элек сәхифәсе төгәлләр. Быелгы ел Ульяновск өлкәсендә губернатор карары белән милли бердәмлек елы дип игълан ителгән иде. Әлбәттә, аның булай аталуы очраклы түгел. Борынгы Сембер төбәгендә гасырлар дәвамында 123 милләт вәкиле гомер итә. Өлкәнең халыклар дуслыгы йортында 32 милли мәдәни мөхтәрият һәм иҗтимагый оешмалар теркәлгән. 1995 елда Россиядә иң беренче булып татар, чуаш һәм мордва мәдәният үзәкләре ачыла. Телевидениедә милли телләрдә тапшырулар, газеталар чыга башлый. Шәһәрнең Ленин мемориалында милли бердәмлек елы ачылу уңаеннан булган тантана хакында Рамис Сафин бәян итәр. Шуннан да кемдер мактану итеп кабул итсә дә, Ульяновск өлкәсе узган гасырның 90-нчы елларыннан бирле илебездә милли хәрәкәттә юл ярып баручы төбәкләрнең берсе. Биредә 1989 елда дәүләт телевидениесендә татар, чуаш һәм немец телләрендә атналык тапшырулар эфирга чыга башлады. Шул ук ел азагында 3 телдә газеталарда дөнья күрде. 1995 елда инде Сембер татарларының горурлыгы булган татар мәдәният үзәгедә үз ишекләрен ачты. Ульян шәһәрен Идел буендагы иң толерант шәһәр дип юкка гына әйтмиләр. Бүген шәһәр урамнарын дистәләгән милләт вәкилләре һәйкәлләре бизәп тора. Болгар татар шагыйре Кылгали, бөек чуаш мәгърифәчесе Иван Яковлев, мордва рәссамы Эрзе, украинлы Богдан Хмельницкий, Азәрбайҗанның элеккеге җитәкчесе Гайдар Алиев, сәясәтчесе Нариман Нариманов, әрмән революционеры Дмитрий Гай, Вьетнамның элеккеге җитәкчесе Хошиминга куелган һәйкәлләрне милли оешма вәкилләре һәр вакыт карап, тәртиптә тоталар. В различных ситуациях, будь это памятник, предположим, Ивану Яковлевичу Яковлеву, на открытии которого и в создании которого участвовали все национальности, или открытии памятника Хошимину, или памятника Гейдару Алиеву, все национальности приходят. Это говорит о настоящей дружбе. Моннан 13 ел элек губернатор каршында милли мәсьәләләр буенча Совет институты да беренче булып Ульяновск якларында барлыкка килде. Бирдә милли оешма вәкилләре губернатор каршында хәл ителмәгән проблемалар хакында кабыргасы белән күтәреп чыгалар. Узган 2018 елда милли проблемаларны уңай хәл итү, халыклар арасындагы дуслыкны ныгыту буенча бөтен Россия конкурсында катнашып, Ульян шәһәре 2нче урын алды һәм акчалата премия белән бүләкләнде. Ни для кого не диковина, если в одной из школ изучается татарский язык, в другой школе изучается чувашский, мордовский язык, даже еврейский язык сегодня изучают школы города Ульяновск. Поэтому я считаю это направление очень правильное. Бүген исә шәһәрнең иң мәртәбәле 1200 кеше сыйдырышлы Ленин мемориалында милли бердәмлек елын ачуга багышланган зур тантана бара. Бәйрәмгә күрше төбәкләрдән дә кунаклар чакырылды. Бердәмлек ул гаделлек булган җирдә генә була. Ульяновск төбәген без милли сәясәт буенча гадел төбәк дип таныйбыз, чөнки биредә яшәүче халыкларның оешмаларының да, халкының да һәрвакыт үз урыны бар. Аларга ихтирам белән карыйлар, килешү шартлар тудыралар. Бу көнне бәйрәмгә килүчеләр беренче тапкыр уникаль документлар белән дә таныша алды. Менә бу моннан 240 ел элек Екатерина II-ның Сембер җирлеген оештыру турындагы указның оригиналы. Ул чакта аңа 13 өяз кергән. Шул чакта ук Сембер губернасы күп милләтле булган. Алар өяз гербларында да ачык чагыла. Бүген көндә биредә 123 милләт вәкиле гомер итә. Безнең районный медиа совет национальности бик яхшы эшләп бара. Шу совет национальности возглавляет безнең глава администрации Владимир Борисович Чубаров. Шунда без җыелып, сүз итеп, бер сүзгә килеп, тату гына яшибез, бәйрәмнәр үткәрәбез. Урыс авылында сабантой уздырдык. Татар бәйрәме бит инде. Мордва егете җиңеп чыкты, батыр. Дуслыкның иң инде шул ни. Бергәлек. Номлык Иски район дигәндә 30% чувашлар, 30%
Мордва 30% татарлар и 18% чуваш. Калганнары инде бүтән националистлар. Әтергә кирәк, что бик дружно бигенге кингә яшибез. Büyük güzel beremi bu. Bugün Ульян шәһәрендә 124 национальности проживает. И мы, татарча, чуваш, мордва, все-таки коренные жители, и об этом говорит наш легендарный губернатор. Мы коренные жители Ульяновской земли, мы русский народ, братский нам, любимый, великий народ в 1648 году приняли хлебом и солью на своей земле. И вот сейчас праздник стал таким громадным, значимым. Файда төбәктә эшләүче милли оешмалар үз халыкларының аш суларыннан, төрле китап, сувенирларыннан күргәзмә оештырган. Сый-хөрмәттән кем әйтмешли өстәлләр сыгылып тора. Күп ризыкларыбызны инде безнең милләттән булмаган кешеләр дә аңлап, танып, белеп ашыйлар. Һәм үзләрендә шул рецептлар буенча әзерләп, күрше-күләннәребезне чакырып, кунак итәбез дип тә бик сөендерделәр әле. Тананың төп өлеше Ленин мемориалының зур концерт залында дәвам итте. Зал шыгырым тулы. Өлкә башлыгы үз чыгышында милли бердәмлек елының максатларына туктап, үзара дуслык, ул гаделлек һәм тигезлек булганда гына була диде. Концертта да тамашачы төбәктә яшәүче халыкларның җырларын тыңлап, биюләрен карап хузурланды. Ә Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Ринат Ибраһимовны исә халык аягүрә каршылады. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар. Агымдагы елның 16 февралендә Екатеринбург шәһәрендә Урал татарлары җыены узачак. Бирдә татар халкының милли үсеш стратегиясенең резолюциясе кабул ителер дип көтелә. Әлеге тарихи вакыйга ничек оештырылачак? Бу хакта Урал татарлары төбәк иҗтимагый оешма җыелышында сөйләштеләр. Тулырак киләсе видеоязмада. Урал татарлары Свердлов өлкәсе татар конгрессы 2010 елның сентябрь айында теркәлү уза. Шул көннән башлап төбәктәге татар җәмәгатьчелеген берләштереп тора. Идарәдә танылган сәясәтчеләр, Свердлов өлкәсенең җәмәгать һәм мәдәният эшлеклеләре бу рәтне елдан-ел яңа яшь көчләрдә тулыландырып тора. Родился я не в Екатеринбурге, а в Киргизии, во Фрунзе. То есть была какая-то оторванность от общности татарской. Вот, хотя с детства мама с нами разговаривала по-татарски, но больше знаю, наверное, английский язык, турецкий, киргизский, чем татарский. Поэтому, видимо, с годами еще возникла потребность изучить татарский язык, начать хотя бы с этого. Свердлов өлкәсе татар конгрессы уздыра торган чаралар күз алдында. Бу Урал сандугачы татар башкаручыларының төбәк-ара конкурсы, Шумабас татар биюләре фестиваль конкурсы, татар ашлары көне, район өлкә сабантуйлары һәм башкалар. 2018 ел Урал татарлары тарихына берничә зур вакыйга белән кирип калды. Шуларның берсе Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиев катнашында узган 4-нче съезд. Бу курылтайда яңа 3 еллыкка идарә рәисе итеп эшкуар Ринат Әскәров сайланылган иде. Я вижу 5 направлений в нашей работе. 5 направлений. Первое – духовность. Второе – образование. Третье – культура. Четвертое – молодежь. И пятое – это объединение. Объединение всех. Татар телен саклау максатында 2019 елда Урал татарлары конгрессы берничә чара уздырачак. Татар классикларының әсәрләрен уку буенча өлкә күләмендә нәфис сүз бәйгесе. Татар телендә китаплар фонды булган китапханәләр арасында конкурс. Мостай Кәримнең тууына 100 ел тулу уңаеннан журналист Нәзифә Кәримова белән очрашу. Халыкның үзаңын күтәрергә кирәк. Һәрбер кеше килгән кешегә мин татар дип авыз тутырып әйтсен дигән теләктә яшибез инде без. Төбәк үзенчәлекләре исәпкә алынган татар халкының үсеш стратегиясенә кагылышлы тәкъдимнәрен Свердлов өлкәсе татар конгрессы 16 февральдә узачак зур җыендагы программага кертәчәк. Чиләбе, Курган, Свердлов һәм Төмән өлкәләреннән булган делегатлар Свердлов өлкәсе халык иҗаты сараеның концертлар залына җыелачак. Ләкин монда мин шунысын әйтәсем килә, әллә нинди яңадан яңа уйлап чыгара торган әйберләр уйлап торасы юк. Безнең бик наклы төп нигезебез бар. Безнең гореф-гадәтләребез бар, йолаларыбыз бар. Менә шуңа таянырга кирәк дип уйлыйм. Әҗәйен Урал татарларын традицион өлкә сабан туе көтә. 2019 елда ул Катникова авылында 29 июньдә үтәчәк. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, татарлар, Екатеринбург. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә.
Түбән Варта шәһәрендә татар сыйныфларын арттырырга телиләр. Хәерле көн миңа да. Хәерле көн миңа да. Хәерле көн безгә дә. Хәерле көн безгә. Нурихан Фәттахның 90 еллык юбилей уңайыннан яңа китаплары дөнья күрде. Жүлер әйтмешлей, мен инде аны бір 20 мәртәбә укыганмындыр инде. Һәм ул ни гаҗәп туйдырмады. Тапшыруыбызны 100 ел элек сәхифәсе төгәлләр. Түбән Варта шәһәренең татар сыйныфлары 2нче елын эшләп килә. Балаларның ана телен белергә телекләре дә көннән-көн үсә. Бу сөенечле күренеш. Мирас милли мәдәни мөхтәрияте татар сыйныфларын төбәкнең башка шәһәрләрендә дә ачарга ниятли. Бу эшкә халык та, иганәчеләр дә акчаларын кызганмый. Шәһәр хакимияте дә ярдәмгә килергә әзер. Киләсе видео язманы карыйк. Хәерле көн миңа да. Хәерле көн миңа да. Хәерле көн безгә дә. Хәерле көн безгә дә. Хәерле көн сезгә дә. Хәерле көн сезгә дә. Бу балаларның һәр якшәмбе иртәсе ана теле дәресе белән башланып китә. Урамда 40 градус салкын булу да өйдә калуга сәбәп була алмый. Татар теле һәм әдәбияты сыйныфы Мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте ярдәмендә инде 2нче ел Түбән Варта шәһәренең 11нче мәктәбендә эшли. Сегодня наши детки изучают татарский язык, они принимают участие и в творческих коллективах. Это татаро-башкирский народный коллектив «Шатлык». Это принимают участие они в жизни ансамбля «Ватан», «Мирас». Они принимают активное участие в спортивных направлениях, состязаниях. Айрат Әхмәдиев 5 бала атасы. Мирас татар милли мәдәни мөхтәриятенең яшьләр бүлеге алдынгысы. Балаларымның татар телен белүе бик мөһим ди ул. Шәһәр мәктәпләренең берсендә дә ана теле укытылмый. Шуңа яшьләр һәм аксакаллар теләүчеләр өчен үз көчләре белән сыйныф ачарга дигән карарга киләләр. Балалар бик шат булып баралар бу дәресләргә. Аларга охшый. Безнең Гүзәлия Нурфәйзовна бик кызык итеп дәресләрне уздыра. Шуның өчен без татар теленә барабыз дисәк, шап тиз генә киенеп, тиз генә килеп җитәбез дәресләргә. Җәмәгатьчелек теләген шәһәр мәгариф департаменты да хуплаган, ләкин акча бүлеп бирмиләр. Проект иганәчеләр ярдәмендә чынга ашырыла. Без бу татар классын арендага алабыз мәктәптән. Үзебез шул җыелышып, спонсорлар, үзебезнең көчләр белән аренданы түләп, шулай итеп үткәрәбез дәресләр. Без үзебез ремонт ясадык бу класска, матур итеп, безнең шәһәрдә иң матур класс дип әйтәләр. Уку өчен барлык кирәк ярак та бар: җиһазлар, методик материаллар, әдәбият. Бүлмәдә бәләкәй генә китапханә бар. Алар кайтып киткәндә үзләренә китаплар алып китәләр, әниләрен алып китәләр һәм өйдә матур итеп укыйлар да. Гүзәлия Халикова башлангыч сыйныфлар укытучысы, ана теле буенча дәресләр бирү җан рәхәте ди. Бигрәк тә балалар моны үзләре теләгәндә. Мин татар телен бик яратам. Мин авылда да, өйдә дә татарча сөйләшәм. Гаиләдә без әни белән татарча сөйләшәбез. Олыга кайткач, без әбиләр, бабайлар белән татарча сөйләшәбез. Дәресләргә 40-ка якын укучы йөри, яшьләре дә, телне белү дәрәҗәләре дә төрле. Кемдер гаиләдә татарча, икенчеләр бары рус телендә генә аралаша. Ләкин укытучылары дәрес барсына да кызыклы булсын дип тырыша. Когда я осенью пришел на татарский, я не умела разговаривать. Но сейчас я уже умею разговаривать на татарском. Я могу говорить «карьява», «кыш бабай», «кар бабай». Якшәмбе мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты дәресләреннән кала балалар мәдәният, гореф-гадәт һәм дин белән танышалар. Мондый дәресләрдә имамнар балаларга ислам нигезләрен төшендерәләр, дугалар өйрәтәләр. Балалар безнең яшьләребез үзенең динендә белергә тиеш. Без инде менә дин буенча дәресләр бирәбез, татарча да, русча да бирәбез. Төрле милләтләр бар. Әмма үзебезнең милләттәшләребезгә үз телен белү бик тә мөһим мәсьәлә. Түбән Вартада татар теле һәм әдәбияты дәресләренә кызыксыну көннән-көн арта. Киләсе елда милли мәдәни мөхтәрият шәһәрнең башка районында 2нче сыйныф ачу теләге белән яна. Вчера мы разговаривали с директором департамента, нашли общий язык, что при том, что если будут желающие в школах,
то будут создаваться классы родного языка. Дополнительно будет проводиться занятия по татарскому языку на муниципальной бюджетной основе. Этно-мәдәни компонентны укыту программасына да кертеп җибәрүгә 11-нче санлы мәктәп директоры әзер. Чөнки мондый тәҗрибә шәһәрнең башка мәктәпләрендә юк. В соответствии с законодательством Российской Федерации и современной образовательной политикой должны обеспечить изучение, равные стартовые возможности для изучения родных языков для всех учеников. Инде татар телен өйрәнергә теләге булган төркем дә тупланган, ләкин ана теле мәктәп диварлары эчендә генә калмасын, өйдә дә кулланылсын иде дип тели милли мәдәни мөхтәрият активистлары. Гөлия Садыкова, София Хайруллина, Татарлар. Татарлар элек-электән мәгърифәтле, укымышлы милләт булган. Хәзер дә яңа китап дөнья күрү зур вакыйга. Киң җәмәгатьчелек табадан төшкән һәр яңа басманы алкышлап каршы алырга гадәтләнгән. Бу көннәрдә халкыбызның мәшһүр язучысы Нурихан Фәттахның 90 еллык юбилее уңаеннан аның яңа томлыклары дөнья күрде. Әлеге томлыкларга безнең хәбәрчеләребез дә күз салды. Бакыйлыкка күчкән язучыларның хәтерен хатыннары яшәтә. Очрашуда кат-кат шушы фикерне кабатладылар. Дөрестән дә Нурихан Фаттахның хатыны Руфина ханым ире күренекле язучының иҗатын исемен мәңгеләштерү өчен кулыннан килгәнен барында эшли. Бу сызгыра торган укларны урысча чыгарган вакытта шактый күп укырга туры килде, чөнки аның тәрҗемәчеләр өлкән яшьтәге ханымнар инде. Яңадан төзәтергә туры килде, яңадан аны тикшерергә туры килде. Теге җүләр әйтмешли, мин инде аны бер 20 мәртәбә укыганмындыр инде. Һәм ул ни гаҗәп туйдырмады. Аны яңадан укып була. Бу юлы Нурихан Фаттахның бер юлы эш китабы бастырылды. Сызгыра торган уклар романы тәүге тапкыр рус телендә дөнья күрә. Ител суы ака торыр әсәрдә русчага тәрҗемәсе 3нче тапкыр басылды. Аның соңгысы 31 ел элек чыккан иде Руфина ханым. Сызгыра торган уклар романының татарча варианты 23 ел элек бастырылган булган. Ител река ул тәрҗемә ителгән уйгыр теленә, ул тәрҗемә ителгән бразаның инглиз теленә. Сызгыра торган уклар әле бер телгә дә тәрҗемә ителмәгән иде. Менә беренче мәртәбә ул рус телендә чыкты. Китапны тәкъдим итү кичәсендә Нурихан ага турында бик күп җылы сүзләр, тирән фикерләр яңгырады. Әйе, Нурихан Фаттах тарихчы язучы иде. Татарның үткәнен, рухын тасвирлаган, искиткеч зур белемле зат. Инде ул шундый язмаларын тотапкан, укыган, кемнәр шундый ярдәм иткән шаккатырлык. Аның сызгыра торган уклар романы моннан 2000-3000 ел булган безнең борынгы бабаларыбыз, хоннар, сүннәр һәм димәк безнең төрки бабаларыбыз турында язылган. Һәм ул нәкъ менә бүгенге булган шикелле, улан барса үзе күргән шикелле, шулкан ышандырлык итеп, тарихи дөреслекне белеп, халыкларның үсеш диалектикасын күзаллап, искиткеч язган әсәр. Нурихан Фаттах китапларыннан җыелган күргәзмә язучының иҗаты никадәр бай булуын тасвирлый. Чит телләрдә дөнья күргән китаплары ул тәрҗемә иткән әсәрләрдә биредә урнашкан. Ул безнең күңелләребезне, күзләребезне борынгы тарихыбызга табаклашкан кеше. Йомык күзләребезне, йомык күңелләребезне дип әйтергә мөмкин. Нинди дәрәҗәдә, зур дәрәҗәдә. Ул безнең кайтарды борынгы заманыбызны безгә аңлатты. Аңа рәхмәт моның өчен, Алланың рәхмәтендә булсын. Амин. Минем аңда алмашканым бар, әсәрләр укканым бар. Ул табигатьтә Ходай Тәгаләгә җитеп биргән. Ул бер яз, Аллам күңелгә мөмкин, ләкин бит башканда бергә кирәк. Икенчедән ул безнең татар тормышы, татар мөхите, татар яшәешенең үзәгендә кайнап үскән. Кичәдә яңгыраган барлык җылы сүзләр Нурихан аганың рухына дуга булып барып йөрсен иде. Ә Руфина апаның тагын бер зур хыялы бар. Нурихан Фаттах яшәгән йорттан музей ясау. Аның белән бәйле хатирәләрне саклаучы һәр әйберне Руфина ханым күз карасыдай кадерли.
Лейсин Хажиева, Татарлар, Казан. Тапшыруыбызны 100 ел элек сәхифәсе дәвам итә. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган, халкыбыз ничек яшәгән? Бу хакта Илсур Нафыйков сөйләр. Исәнмесез, татарлар тапшыруын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Федераль университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Йолдыз газетасы. Нәрсә турында язган? Нинди проблемалар белән кызыксынган? Әйдәгез, бергә карап алыйк. Йолдыз газетасы. 1918 ел 24 яисә 25 февраль. Өлкәләр хакында дип исемләнгән бер мәкалә. Мәкаләнең авторы Хади Максуди. Русия мөселманнарының максуды. Русия эчендә айрым штатларга, өлкәләргә бүленеп, шул штатлардан мөмкин кадәр әксәрияткә малик булып яшәүдер. Бу максуд булган тәкъдирдә Шәрқи Русиядә 5 кадәр мөселман штаты булуы фараз кылына. Түркистан, Казакстан, Төркмәния, Сибир ва Идел Урал штатлары. Бу штатларның әвәлге 4-сенең булуы бик тиз мөмкин ва алар хәзер үк бар хөкемендә. Искедән бу кыйткаларда айрым положениялар буенча идарә кылыналар иде. Bundan соң да алар бер нәвык имтиязга наил булырлар. Әмма Идел Урал штатын оештыру исә никадәр мәтлүб булса да бик күп авырлыкларга очрый. Бу штатның хосулына иң элек башкортлар уңайсызлык кылалар. Диннәре, нәселләре, вәтилләре бу бер улдыгы хәлдә башкорт кардәшләребез Казан төрекләреннән аерылып, айрым бер штат тәсис кылу фикеренә төшкәннәр. Башкортлар бу максутларына ирешерләрме, юкмы, әмма хәзергә алар Идел буе штатының мәйданга килүенә шактый мөмәннәгать итәләр. Бер кавым, бер милләт булган төрекләр арасында берлек булмау мөхалифләргә штатка аркылы төшү өчен бик зур дәлилдер. Башкортлар белән килешелгән тәкъдирдә дә штатның хосулына маниглар юк түгел. Хәзерге хөкүмәт тә бу штатка мөхалиф булып күренә. Хөкүмәт әйтә, без штат ясауга хилаф түгел, әмма ул штатның хөкүмәте эшчеләр белән авыл халкы шуралары кулында булырга тиешле ди. Бу сүз штат булсын дигән сүз түгел, булмасын дигән сүз. Хөкүмәт шураларга махсус булачак булганда, электән оешмаган штатлар ничек оешсыннар? Ул вакытта әлбәттә штатлар була алмыйлар. Булсалар да бара алмыйлар. Чөнки булып җитмәс борын бу штатларга ихтилаф орлыгы керә. Байлар белән фақирләргә бәйләнешергә юл ачыла. Бу бәйләнешү оешмаган штатларны ни эшләтмәс? Буның өстенә великоруслар безнең штатта урыс калдырмас өчен Идел Урал буйларында 10 кадәр вилаятны шамил бер штатны үзләре ясамакчы булалар. Бу штат була калса, без фараз кылган төрек-татар штаты булачак түгел. Рус, татар ва гайреләр өчен уртак бер штат булачак. Казан, Сембер, Самара, Саратау, Астрхан, Урал, Оренбург, Уфа, Вятка ва Пермь вилаятларын шамил булачак бу штатта без төрек-татарлар әксәрият тәшкил итә алмыйбыз. Фақат 25% тәшкил итәчәкбез. Шилә исә дә һич булмаганда бундый бер штатның булуында да зарар юк. Чөнки әксәрият булмасак та, бу штатта безнең нөфүзебез бик куәтле булачак. Телебез рәсми телләрдән хисапланачак. Кем белсен, бәлки бундый бер штатның булуы безнең мафруз штатымызның булуына бер баскыч, бер кирәкле мөкаддимәдер. Бәлки хәзерлегебез тамам булгач, зур штат эчендә кичерәк бер төрек-татар штаты тәсис кылуга асатлык белән муафиq булырбыз. Дөрес, үзебез теләгән штатны оештыру өчен безгә иң муафиq форсат хәзерге иде. Хәзер оештырмасак, безгә аны Русия сабака утыргач ясавы мөмкин булмас. Ләкин ни кылмак кирәк? Кырым белән Украина вакыйгалары безгә гакыйбәтән уйламый эш кылырга урын калдырмады. Хәрби съездымызның штат хакында ашыгып карар бирмәүе тәрбир галәмәтедер, дип яза Хади Максуди Йолдыз газетасы сахифәләрендә. Менә шундый кызыклы хәбәрләр, дуслар. Үз тарихыбызны белик, яратыйк һәм алдагы буыннарга да җиткерик. Инде бу чыганаклар белән турыдан-туры танышырга телисез икән, Казан университетының борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Татар халкы бөек һәм булдыклы халык. Моны безнең тапшыруыбызда чыккан видеоязмалардан күрергә мөмкин. Киләчәгебез якты һәм өметле булсын. Сау булыгыз.